Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün hürmetli televizor караучылар. Туры эфирда сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы һәм нәтиҗәле эш көне тели. Бүген 3 май, чәршәмбе. 1994 елдан башлап төрле илләрдә 3 май Кояш көне буларак билгеләп үтелә. Кояш көне бәйрәмен булдыру идеясын Кояш энергиясе халыкара җәмгыяте тәкъдим итә. Җир өчен кояш космик энергияның көчле чыганагы. Кояш көнен нәкъ менә майда, иң матур айда билгеләп үтү тик мәгънә түгел. Табигатьнең иң саф, яшәреп кенә килә торган чагы бит ул май башы. 1993 елда Берләшкән Милләтләр Оешмасы Генераль Ассамблеясы 3 майны Бөтен дөнья матбугат иреге көне дип игълан итә. Дөньяда матбугат иреген тәэмин итүгә ярдәм итү турындагы резолюциядә ирекле, бәйсез матбугат теләсә кайсы җәмгыятьнең кирәкле өлеше булуына тагын бер басым ясала. 3 май тәм-том ясаучылар, ягъни кондитерлар көне. Алар бүген гади пешекче генә түгел, чын сәнгать әсәрләре белән чагыштырырлык тәмле мөгъҗизалар иҗат итүче рәссам да, скульптор да, оста технолог да. Кондитерлык эше илебездә көннән-көн киңрәк колач ала. Әрем исе, әрем тәме. Бу ике сүзсез мәнә әйтүгә үзең дә сизмәстән күңелдән җыр сүзләрен кили башлыйсың. Кемгә ничектер әмма шәхсән мин әрем исе, әрем тәме җырын күңелемнән кили башласам, колагымда Әсхәт абый Хисмәтов тавышы яңгырый. Нәкъ шул җырдагы кебек, тынгы бирми күңелемә әрем исе, Әсхәт абый Хисмәтовның моңлы җыры искиткеч бай тембры һәм халыкчан итеп башкаруы. Алда санап үтелгәннәрнең барысында без 15 май Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында узачак әрем исе, әрем тәме дип исемләнгән концертта ишетә алырбыз. Кадерле тамашачылар, инде аңлагансыздыр, бүген студиябызда кунакта Татарстанның халык артисты, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының әйдәп баручы артисты Әсхәт Хисмәтов. Әсхәт абый, исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Сен мине шул кадәр мактадың монда. Канатлар үсеп китә яздым минем җилкәләрдә. Әлбәттә, шулай булырга тиеш тә, Әсхәт абый. Рәхмәт, шулай зурлавыгыз, шулай чакыруыгыз өчен. Әйе, менә 15 майда үзебезнең театрның оркестры белән шушы әрем исе, әрем тәме дигән концерт исемләнгән инде. Анда әрем исе дә булачак, башка җырлар да булачак, композиторларыбыз әсәрләре дә булачак. Безнең оркестр белән инде яшьләребез эшли башлады. Шуннан Әсхәт, әйдә син дә җырлап кара әле дип әйттеләр дә, мин инде теге ат азгыны тайга ярә ди, мин дә әйтәм, ярый алайса, мин дә җырлап карыйм әле, нәрсә барып чыгар. Ансын инде карагач әйтерсез, Алла бирсә. Әсхәт абый, сезнең үзегездән дә күп тапкырлар ишеткәнебез булды. Әрем исе, әрем тәме сезнең визит карточкагызга әйләнде. Концертыгызны да нәкъ менә шушы исем белән атагансыз. Әрем исе җыры нәрсә белән шулай күңелегезгә үтеп кирде? Әрем исе, әрем тәме, без бит инде авыл балалары, әрем ул бик шифалы үлән беренчедән. Аны монча милегенә дә куялар, идән себеркесенә дә куялар, ишек башына да куялар. Әремне аны дару итеп тә файдаланалар. Менә бу коронавирус вакытында әремне сындырып, нитеп суда кайнатып, шуның ниендә иснәделәр, ул да файда бирде. Аннан бу җырны мин бик яраттым. Шул авыл баласы булгангадыр һәм дә Сарман якларына безнең Сарман кызы Фәрида Сафина, Хайдар Бигичев, Зөһрә Сәхәбиевлар белән бергә концерт калып чыккан. Шушында менә сәхнә кырыеннан тыңлап торып, Хайдар абыйдан өйрәнеп калган җыр ул. Күңелгә кирип калды. Менә авыл баласы булганга нәрсәдер шуңа күрә мин күңелдә ул җыр. Аны бик күп кешеләр ярата. Мәрхүм менә Фатих Сәүбәнич бик матур итеп тыңлый торган һәм бер сүз әйтми, ике күзеннән бер төк шулай яшьләр агып чыга. Әйе. Әсхәт абый, менә шушы урында әлеге искиткеч матур җырны нәкъ менә сезнең халыкчан башкаруда тыңлап үтик әле. Рәхмәт. Кайтсам әгәр авылыма, чыксам әгәр болынарга, әрем исе, әрем тәме, элек йөргән урыннарда. Тынгы бирми әремнәрнең, әле исе, әле тәме, инегин әрем тәме, әле
Yazmışlarının var eşisi Elleyindi erimdeme Elleyindi min üzümde Şol erimler halindemi Tanığı girmi erimlerinin Eleyse elindeme İdigin erimdeme Erimse erimdeme Tanığı girmi erimlerinin Eleyse elindeme Elleyindi min üzümde Şol erimler halindeme Elleyindi min üzümde Şol erimler halindeme Кемнән генә сорама, ул Әсхәт абый матур җырлый да инде. Үзебезчә халыкчан итеп җырлый дип әйтәләр. Һәм бу чынлап та шулай, Әсхәт абый. Беләм, сез инде мәктәпне тәмамлаганнан соң консерваторияга укырга керәм дип Казанга киләсез. Әмма апагызның ире, җизнәгезнең сүзе өстен чыга һәм сез әлеге хыялны калдырасыз. Менә хәзер еллар узгачтан, ник шул вакытта хыялыма тугры калмады микән, консерваторияга ник кермәдем икән дигән үкенү хисе бармы, әле юкмы? Ашық иттеріп әйтсәң, андай өкіні жоқ. Не үшін десеңіз, мен артист болам деп қиялланған ем, 42 бала арасынан мен артист болдым. Аллаға шүкір, мен Камал театрында музыкаль білімім болмаса да, жырлап ойнай тұрған артист. Мен өзім былай жаршы деп әйте алмайм өзімне, но жырлап ойнай тұрған артист. Мен қиялым тұрмышқа ашты, мен жырладым. Әмін әлеке мен жаршы болам деп, алай әгерде арттан түртуші болса жыршы да болып кеткен болар ем. Мен андай болмады. Мен өкінмеймін, Аллаға шүкір. Мен бек бақытлы, Камал театрында мен жырлар рөллерде ойнаймын. Міне Зәңгәр Шәлинде ол ансы езік қашы, Қазан сілгісінде, Диләфөрізге дүрт кеуде көп спектакльлерде жырлап ойнадым, Аллаға шүкір мен. Ничек уйлыйсыз, халыкчан итеп башкарырга өйрәтеп буламы, яисә ул Аллаһтан бирелгән бүләкме? Икisi де бардыр инде. Миңа әйтик, мен әти-әниләремне, әби-бабаларымны тыңлап өскен кіші. Аннан соң үлкен буын жыршыларны тыңлап өскен кіші. Хәзерге бит инде хәзер бүтінісі шиғырда яза, бүтінісі күйде яза, олай боларға тиеш түгілдір бит инде. Менә композиторлар шоқтығына білім алғандар, әйме көпме еллар оқығандар, анаралар аны нотаға түшіргеннер. Амында хәзер шалт-шалт яза да. Шуңа күрә әзірек менә үлкен жыршыларны тыңлап жырласыннар деп әйтәсе килә минем. Әсхәт абый, сезнең башкаруыгызда безнең телевидениеның алтын фондында бик күп матур җырлар саклана. Әйдәгез әле хәзер сезнең яшьлеккә кайтып килик. Сиңа әйдәгез. Сезгә сер итеп кенә әйтим, хөрмәтле тамашачылар. Әсхәт ул безнең бик җырларга ярата, моңлы җегет. Аның репертуарында татар һәм башкорт халык җырлары, композиторларыбызның романслары, лирик җырлары бар. Әйдә Әсхәт, әйт сүзеңне. Расла. Рәхмәт Рәүл абый, соң булса да оң булсын. Соң дип курыкма, концертның соңында гадәттә яхшы җырсыны җырлаталар. Рәхмәт. Хушлаштың да китеп барды, айрылышу ауыр бит, күзләремнең моңын йөрәгемә салыйм, тукта дустым, сабыр ит. Күзләремнең
Әсхат абый, сезнең бай репертуарыгызда Илһам ага Шакиров җырлары бихисап. Бихисап. Сез Илһам ага җырларын тыңлап үскән бәхетле буын дияргә була. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір бәхетлі болын. Мен Илһам абый менің. Илһам абый бик кумиры. Өлкен жыршыларын барысында яратам. Кімдігіне Тахир Яқупов мы, Абдулла Рахимқұлов мы, Сулейман абый Юсупов мы, Әлфия апа мы, Фәрида Кудашев мы, Вафира Ғиззатуллина, Рим Ибрагим, башқалары міне бүтінсін өлкенлері. Біз шыларын тыңлап өстік. Әлік ауылының ортасында зор радио ол бұрайы. Шылардан ертен біле башқұртларын берелер. Анар күндіз өзіміздің Татарстан артистлары жырылды. Міне шыннан тыңлап өскен әйбір. Анар әтенің сіңілісі бірнеше тапқыр Орысқа барып, шыннан қайттылар, кеттілер. Ап қайтқан патефондарын беріп қалдырғандар. Шушында пластинкалар тыңлайды. Қазіргіне енді кетті ол. Мобильный телефонда бүтір нәрсе бар. Анан соң ул бит әле сез Илһам ага Шакировка хатларда язгансыз икән. Нинди эчтәлектә хат иде ул? Хатлар язган, менә артист булырга нинди нәрсә булырга тиеш дип. Менә җырчы булыр өчен нәрсәләр кирәк. Ал мин Илһам абыйның адресы белән язган, Казан филармония Илһам Шакиров. Ул барып җиткәнме, юкмы, ансын әйтим теге ничек әле деревня дедушка дип язалар бит, язганнар бит, шундый ни бар. Мин дә шулай дип яздым, Илһам абыйга барып җиткәнме, юкмы, ансын әйтә алмыйм. Шунда менә беренче күрешү мизгеле ничек булды? Беренче менә былай күргән бар инде әйтик. Җырактан, нидән концертларда күрә идем. Беренче күрешү 12 августта Төзүчеләр көне. Мин үзем төзүче дә әле. Төзүчеләр көнендә менә хәзер инде Сәйдәш культура сарайы дип бирәләр, ләкин мин әйтәм аны Сәйдәш исемендәге Төзүчеләр культура сарайы. Нидә Совет мәйданында, Советский площадьта. Менә шушында килделәр, Идел инструменталь ансамбле концерт куйдылар төзүчеләргә. Мин ул концертны карадым. Инде әйтәм, булар бит инде килгәннәр, монда торалар, моны күрергә кирәк, ничек тә булса, мин тәвәккәлләдем. Менә бөтен кеше чыгып бетте. Инде ишекләрне бикләделәр кебек. Инде юк та юк. Әйтәм, әллә арткы ишектән чыгып киттеләрме дисәм, менә көтүнең инде шигенә җиткәч, булар чыктылар да, мин шуннан соң менә шулай кол бирешеп Илһам абый, менә шулай рәхмәт. Мин әйтәм, сез минем кумирым, шундый шулай итеп танышып, алар бүтән компаниясе белән Галактинов урамына бер апаларга киттек чәй эчәргә кич белән. Менә шуннан танышып. Шундый танышы булды. Мин моны юкка гына әйтмәдем, чөнки сез Илһам ага Шакиров исемендәге Республика премия лауреаты һәм әйтергә кирәк 31 май көне филармония концерт залында әлеге премияләрне тапшыру тантанасы уза һәм анда шулай ук без Әсхат абый Хисмәтовның да җырын ишетә алачакбыз. Алла бирсә. Әсхат абый, менә Илһам ага Шакировны хәзер күрсәгез, сез аның белән нәрсә турында сөйләшер идегез икән? Илһам абый турында, әгәр дә исән сау булып, менә шулай күрешергә насыйп булса, менә элекке җырларны искә төшерер иде. Илһам абыйның шундый җырланмаган, әле кеше җырламый торган җырлары бар. Җиһанша дигән бер җыр бар, шул кадәр әйбәт, шундый диапазон белән җырларга кирәк аны. Менә шуларны сорарым. Аннарсын хәзерге эстрада турында сөйләшер идем дә, анардан бер-ике сүз әйттерим. Җырлагыз, ләкин әз генә зәвыгыз булсын дип әйттерер идем мин анардан. Бәлки инде хәзер бит әйтәм бит, ничек телиләр шулай җырлыйлар, аңлап та бетерерлек түгел. Һәрбер җырның гафу итсеннәр инде әлбәттә. Менә элекке җырлар бит ничектер күңелгә кирип кала. Менә инде халык җыры дип әйтик инде Сарман, Арча, алар инде күңелдә, башкалары булсын. Тиз җырлый торган, иртә буран, кичтә буран, ул бит менә ничек яхшы. Аны бузмагыз сез рәхәтләнеп, үзегезнеке дә булсын, ничектер шунда мотор булсын ие. Аты бүген, я мин сине яратам, әйдә кил кучаклашыйк, менә шундыйрак сүзләр белән җыр инде. Гафу итсеннәр әлбәттә. Әмма дә ләкин менә шундый хәл. Әйтергә кирәк, сез бик бәхетле булган, чынлап та сез Илһам ага Шакировны тыңлап үскән булган. Һәм менә мин дә бүген бик бәхетле, чөнки мин Акбай абый, Ризван бай, ялан аяклы кызның әтисе белән бүген иртәмне башладым. Бик зур рәхмәт сезгә бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм матур фикерләрегез өчен. Үзегезгә рәхмәт чакыруыгыз өчен. Хөрмәтле тамашачылар, без сезне 15 майда зур концертлар залында көтүп калабыз. Сәлих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында башлана 18 сәгать 30 минутта. Безнеңчә әйтсәк, 7-нче ярты була инде. Рәхим итегез, күрешергә насыйп итсен. Бик зур рәхмәт. Бүгенгә шулар иде. Мин сезнең белән саубулашам. Киләсе очрашларга кадәр. Süzülü bir yüke şana, olup bulmuyor.
Şu